Рәбиға, болғауыр заманалар. Нәрсе болды? Yolbasarlar, олар сарықларыны ұрлады. Бекні қайнаған аран. Айып! Сарықларының біріншесігіне ұрланған. Көбісі таралған. Узығыз, үйге кірігіз. Әкірінгіне. Менә мұнда ят қырғызаны. Оларға да әләкті меннен. Тұрма мұнда. Бар құйыдан су алып кел. Тезірек! Сара. Дауыт қойда иді. Ол жоқ, иді. Нәрсе? Сен оңа бұлышасың. Жылы үйіңде йықламыша түнні қырда өткересің. Ол сенің бір өзіңні қалдырды ма? Сара. Рәхмәт. Яқуб. Әйүп тә минем өчен нәк шулай эшләр иде. Таралған сарықларыны жеп қайтым. Далияны көрдім қойы янында. Бүтін шәһәр білә инде. Әкірін. Қолы жарақатленген оның. Далия әйтте, имеш бұ хал Ғайсаға ышануы бұз арқасында. Ата-бабалар юлынан тайпылған біз. Бик мөмкин. Иманыбыз үшін қайнаулары бик мөмкин. Әзгіне түз, Әйүп. Бұ мөмкин бит, әйеме? Шәһәр халқы бізге қаршымы? Ғайсаны да шылай қабыл итмәгәннәр. Үтәрәселәрін білсә дә, язмышына буйсынған ул. Тынычлан, қадірлім. Біз де шуңа әзір булырга тиешбез. Дигән ул, тиешбез. Мен аңлыйм, ял ит. Башкача булмый шул. Зинһар, тынычлан, Әйүп. Ничек кенә булса да. Кайчан да бер сайларга туры киләчәк. Теге бай егет кебек. Тынычлан. Не әйтергә теләгәнеңне беләм. Ғайсәгә без ике куллап ябышырга тиеш. Теге бай егет аңардан мәңгелек тормышка ия булыр өчен нишләргә дип сораган. Аллаһының канунын мин һәр чак үтим. Әле балачактан ук. Ғайсә исә аңа тагын бер шартны үтәргә кушкан. Бүтән малыңны сатып, ярлыларга өлеш. Шул вакытта син күктәге хазинәгә ия булырсың. Аннары миңа ия. Егеткә сойларга туры килгән. Һәм ул Ғайсә урынына үзенең малын сайлаган. Бәлки безгә исем белән иминлегебезне курбан итәргәдер. Шулайдыр. Әмма Ғайсә безне мәҗбүр итми бит. Зинһар, тынычлан. Хәтерлисеңме? Ғайсәнең
Гайсаның сүзләрен. Әгәр без аның әйткәннәрен тыңламыйбыз, үтәмибез икән, шул чак без ком өстендә тезелгән йорт сыман булабыз. Су ташкыны андый йортны җимерә. Менә таш нигезле йорт. Әмма таш нигезле йорт ул Гайсәгә нигезләнеп яшәү. Гаять көчле давыл куба калса да, ул йорт бер кашында җимерелмәс. Үтенәм. Дулкынланма. Аюп, нәрсә булды? Син киткәч аны кыйнаганнар. Нәрсә? Аны бик нык җәрәхәтләгәннәр. Әгәр шунда Якуб килеп чыкмаган булса, Алар күбрәк иде. Икәү булсак та шул ук хәл булыр иде. Гафу ит, Аюп. Мин калырга тиеш идем. кайда булдың син? Мин бер кеше белән очраштым. Иртә таңнанмы? Бер сүз әйтергә килдем. Халык сезнең хакта сөйли, әмма минем исем китми. Рәхмәт. Рәхмәт. Сез миңа күршедә, дуста, һәм мин сезнең яклы. Кешеләр сөйли дип, Гайсәдән мин баш тартмаячакмын. Шәһәр өлкәннәре сиңа каршы чыксалар дамы? Өлкәннәрне мин хөрмәт итәм, әмма тормышым өчен Ходай алдында үзем җаваплы. Һәммәбез дә җаваплы, Мәрьям. Әюп турында ишетеп килдем мин. Килеүең өчен рәхмәт, Рәбига апа. Якынрак кил. Сөякләрең сынмагандыр бит, Әюп. Юк кебек. Юк, аның кулы сынганга охшаган. Мин уйлыйм, кулы шешә башлаганчы сынган сөякне тизрәк урынына утыртырга кирәк. Мәрьям, безгә берәр чиста чүпрәк алып кил әле. Ирем белә иде андыйны. Бәлки ярдәм итә алырмын. Монда ирләр кеше кирәк булырдыр. Дауыт. Так. Син аны нык итеп иң башыннан тот. Тешлә моны. Рәхмәт, акыллым. Әюпне әйтәм, акыллы, тәртипле егет. Әйе, килешәм синең белән. Шәт кулы төзәлер хәзер. Оста икәнсең син, Рәбига. Мин шатмын. Куркынычрак та булырга мөмкин иде. Бәлки утырып бераз ял итәрсең. Әйе, мөмкин. Бик әйбәт булыр иде. Кайвакыт авырлыкларга түзмичә булмый. Юкса рухыбыз сынарга мөмкин. Шулай итеп кенә җиңеп була. Миңа калса, Әюпкә караганда син яхшырак аңлыйсың, Нурия. Син сөйләгән Гайса турында мин һаман уйланып йөримен. Әйткәннәрең бердә истән чыкмый. Шулаймы? Аның сүзләре көч бирә. Аның сүзләре турында мин көн үзен уйланам. Һәм йөрәгемә рәхәт була. Мин төшендем. Хәзер ышанам. Ул изге, аны Аллаһы җибәргән. Ах, Нурия, мин бик шатмын. Аңа иярергә әзерме син? Тормышыңны аңа тапшырырга әзерме? Минем тормышым инде кыйммәт түгел. Ул инде бетте диярлек. Әмма калган гомеремне, әгәр ул үзе теләсә, бик шатланып аңа тапшырыр идем. Әлбәттә, теле юл. Гайса бер хикәя сөйләгән иде, бакча хуҗасы турында. Бер иртәдә ул көндәлек эш хакы вәгъдә итеп бакчасын эшкәртү өчен кешеләр яллаган. Эш күп булганга, көн урталарында ул тагын да кешеләр ялларга булган.
Кояш байыр алдыннан бакча хуҗасы yana да ялчылар алып килгән. Аннары эш хакы түләр вакыт җиткәч, хуҗа кеше һәммәсенә бер тигез күләмдә акча биргән. Көне буе эшләгәннәренең ачуы килгән. Алар әйткәннәр, соңыннан килүчеләр бары бер сәгать эшләде. Без исә көйдергеч кояш астында көн узын тырыштык. Ә син безгә дә, аларга да бер тигез түләдең. Мин сезне алдамадым, диде бакча хуҗасы. Сез бит шул акчага көне буе эшләргә риза булдыгыз. Үзем тапкан акчага мин хуҗа түгелмени? Ә бәлки сез минем юмартлыгымнан көнләшәсездер? Хикәясен тамамлап Гайса әйткән. Соңыннан килгәннәр беренче, ә беренчеләр соңгы булыр дигән. Аллаһы бакчасында эшләргә синең бәлки 2 генә сәгатең калгандыр. Тик алар иң бәхетлесе булырга мөмкин. Үзенең шәкертләрен, ягъни безне, Гайса ташламам дип вәгъдә иткән булган. Рухы белән ул безнең янда. Шушы дөнья белән хушлашкач исә, без аның хузурында булырбыз. Аның янында без шатлыкка һәм данга күмелербез. Белеп торам, бу эшемне туганнарым бер дә хупламас. Кайгырмаганнар шатлыкны белмәс. Сүзең хак. Әйдә бергәләп дуга кылыйк. Әйдә. Кемдер сезнең белән килешмәгән яки сүзегезне ялганга чыгарган очракта ничек җавап бирәсез? Фикере белән килешмәсәк тә, кешенең үзенә карата булган хөрмәтебезне ничек күрсәтә алабыз? Бай егет турындагы гыйбрәтле хикәяне тыңлаганнан соң, Мәрьям нәрсәне аңлый?
Таш үстіне һәм құм үстіне салынған йортлар турындагы гыйбрәтле хикаяны ничек аңлыйсыз? Yüzüm бакчасы турындагы гыйбрәтле хикаядә телгә алынган ялчыларның кайсы белән үзегезне чагыштыра алыр идегез?